14 июньнән алып 6 июльгә кадәр труппа 11 спектакль күрсәтәчәк. Бу 112 сезонның премьералары һәм соңгы еллардагы иң популяр спектакльләр. Кайнар испанлылар һәм романтик французлар моны моңлы татар күңелен аңлый алырмы соң? Моның хакында безнең каналга биргән эксклюзив интервьюда театр директоры сөйләде. Илфир Ишатович, чемпионатка келген кунакларны нинди спектакльләр ярдәмендә татар мохитына, татар театры мохитына кертеп җибәрергә уйлыйсыз? Әлбәттә, безнең репертуарда ул даими рәвештә бар спектакльләр, классик спектакльләр, әсәрләр, ул шул ук яшь йөрәкләр, зәңгәршәлләр, бүтән спектакльләр, барысы да анда татар мохиты, татар менталитеты сизелә, татар музыкасы уйный. Татарстанны әлбәттә алар бөтенесен тулысынча күрә алмаячаклар, әмма ләкин 3 сәгатькә Камал театрына спектакльләргә килсәләр, алар бөтенсен монысын күреп алачаклар. Шул ук вакытта инде кызыклы футбол уенында күрәчәкләр. Уеннары көн саен түгел бит инде Казанда. Шул аралыкта, футбол уеннар аралыгында без махсус спектакльләр куйдык. Без махсус уйлап чыгардык. Болельщик паспорты була, алар 50%-ка ташлама белән алачаклар билетларны спектакльләргә. Бик сорыйлар, бик кызыксыналар. Әлбәттә, инде бу әле уеннарга гына бәйле түгел, киләләр чит илдә яшәүче татарлар җәй көннәрендә июль, без 6 июльгә кадәр эшләячәкбез. Шуны да әйтеп китәргә кирәк, безнең театрда 2 телгә тәрҗемә. Үзебез сәхнәдә татарча уйнасак, тәрҗемә булачак руска һәм инглиз телләренә. Һәр спектакльнең инглиз теленә ул көн саен безнең дикторлар килеп укый. Чемпионат кунакларына тәкъдим ителәсе спектакльләрдә 11 спектакль бар. Ни сәбәпле аларны менә нәкышларны сөйләп алдыгыз? Алар күбрәк, ничек дип әйтим, сүз белән генә түгел, хәрәкәт белән дә аңлашыла торган. Кайбер бит спектакльләр, мәсәлән, әйтеп китик, көндәлек комедиялар, бытовой комедиялар, алар бик аңлашып бетмәскә мөмкиннәр кунакларга, чит илдән кунакларга. Яки шул ук вакытта безнең чит илдә яшәүче татарлар үзләре белән бит кунаклар да киләләр, үз чит илдә бергә яшәгән дуслары белән дә киләләр. Аларга да горурлык булсын өчен, менә шундый тирән эчтәлекле спектакльләр һәм милли спектакльләр бездә бар. Рәхмәт сезгә. Сезгә